Юл чатында ялгыз гына үсеп утыра бер карт имән. Тирә-ягы яшел чирәм, ботаклары җиргә тигән. Таң җилләре җилфер-җилфер, җилфердәтә яфракларын. Имән җырлый искә төшереп, шаулап үткән яшь чакларын. 1000 ел элек кемдер монда җирен казыган, тирен тамызган һәм беренче кат имәннең яшәү иртәсен кабызган. Кем дә белми ул кешене, игенчеме, бакчачымы, яшеллек һәм хәят сөйгән батыр хезмәт патшасымы. Кем булса да туфрагында җир саклаган аның тирен һәм карт имән гомере белән бүләкләгән бу эш ирен. Һәр көн юлдан уздыган дистәләгән юлчы уза, тузан туза һәм һәр юлчы моңлы җырчы имән җырын тыңлап уза. Җилле көнне юлчыларны имән саклый җил яңгырдан, җылы биреп җил су үтмәс яшел чуклы юрганыннан. Күләгәсе ял иттерә кырда эшләп арганнарны, кавыштыра айлы кичтә яшел таянганнарны. Юл күрсәтә адашканнарга, имән кышкы бураннарда җәен татлы дымын эчерә кырда урак урганнарга. Бәхетле син, ерак илдәш, хезмәтеңә мин баш иям. Һәйкәл булып яшьлегеңә үскән моңа карт имән. Җирдә кеше торса торсын, эзе калсын тирән булып, үзе үлсә кеше калсын. 1000 яшәрлек